Рухың қайда синең, татар? Раил Ғатауллин шиғыры. Рухың қайда синең, татар? Юғалттыңма, саттыңма? Инде миңа кирәкми дип, җиргә бәреп ваттыңма? Рухың қайда синең, татар? Сандыкларда ятамы? Әллә чит илләргә китеп, анда чәчәк атамы? Рухың қайда синең, татар? Үсәме ул, кырыймы? Тернәкләнеп китү өчен су сипкәнне сырыймы? Син бел, татар, рухың синең югалмаган, сау, исән, тернәкләнер туган телдә, әйе, мин татар дисәң. Татар йөрәге тибүен күкрәгеңдә тоярсың. Бар рухыңны, бар көчеңне күкрәгеңә җыярсың. Татар рухы тернәкләнер, нык басар аягына. Җир шарына күзеңне сал, татар юк кайда гына. Рухың кайда синең, татар? Рухың гел үзең белән. Мин татар, минем рухым бар, мин горур үзем белән.